Исәнмесез, хөрмәтле тыңлаучылар. Бер атна элек кенә Казанда яшәүче Гали ападан хат алдым. Тумышы белән ул авылдан озак вакытлар Казан шәһәрендә яшәгән, монда кияүгә чыккан, ире белән 2 бала тәрбияләп үстергәннәр. Кызларыбыз урыс мәктәпләрендә укыдылар. Аларның татарча белмәүләренә бик үкенәбез һәм үзебезне бик гаепле саныйбыз, дип яза Гали апа. Шулай улы кызлары кияүгә чыгарга җыена икән, булачак кызагыйлар Казан шәһәрендә яшиләр, бик тәртипле гаилә, дин тоталар һәм иләрендә ана телендә генә сөйләшәләр. Булачак кияү дә бик тыйнак һәм акыллы. Тапшыруларыгызда яшь кызларны гаилә тормышына әзерләү темаларына да тукталсагыз иде, дип яза ул. Рәхмәт, Гали апа. Чыннан да, яшь кызларны гаилә тормышына әзерләү мәсьәләсе бик җитди проблема һәм бу мәсьәлә белән ата-аналар да, мәктәпләр дә бер тигез шөгыльләнергә тиеш дип саныймын. Әлегә бу мәсьәлә белән Татарстан Республикасы мөселманнарының дини нәзарәте шөгыльләнә. Монда инде 3 ел рәттән яшь килен проекты эшләп килә. Минем әңгәмәдәшем Татарстан Республика мөселманнарының дини нәзарәтенең социаль үсеш бүлеге җитәкчесе Айгөл Биктимирова. Менә безнең яшь кызларның кияүгә чыгасы килә, гаилә корасы килә, ләкин гаилә тормышы ничек булырга тиеш белмиләр. Сөйләгез әле, нинди серләргә өйрәтәсез? Бик серле проект булып чыкты инде бу, чыннан да яшь килен дип атала торган проектыбыз безнең. Менә 3нче төркеме, хәзер инде ахырына якынлашып килә бу төркемнең эшчәнлеге. Яшьләр арасында, яшь кызлар арасында чыннан да кияүгә чыгасы килгәннәр күп бит. Алар һәрберсе үзенә тиң ярны эзли, бәхетле булырмын дип уйлый, ләкин бит әле ул кияүгә чыгып бәхетле булу дигән сүз түгел. Шуңа күрә инде кияүгә чыгып кына үз бәхетен табарга тырышкан кызлар булмасын әле безнең арабызда. Алар үзләре бәхетле булып кияүгә чыксыннар әле дип, без шушы проектны башлап җибәрдек. Әлбәттә, шәригатьне үзгәртә алмыйбыз. Шәригатьтә инде ул никахда ир-ат белән хатын-кызның вазифалары хакында, уртак вазифалар хакында, чөнки бүгенге көндә хатын-кыз минем шундый хакым бар, син менә миңа шуны тиеш дип, ирләрне әзрәк теге бастырып яши торган замана, без инде басым ясыйбыз ир белән хатынның уртак бурычларына. Бу бик мөһим бүгенге көндә. Менә Камил хәзрәтебез килеп, безгә 25 пункттан торган шушы уртак бурычны санады. Хөрмәтле тыңлаучыларым, сез Татарстан дини нәзарәтенә яшь килен проектына килгән кызларны, ханымнарны күрәсез экраннарда. Әйдәгез, яшь кызларыбыздан сорыйк әле, менә шушы проектка алар нинди максатлар белән килгәннәр икән? Әссәламу алейкум. Алейкум ассалам. Үзегез белән таныштырсагыз иде. Ярар, минем исемем Мәдинә. Мәдинә, син яшь килен проектына нинди максат белән килдең? Мин инде яшь килен проектына күптән элегәсем килгән иде һәм инде мин үземә шундый максатлар куйган идем. Үземнең ислам дине турында, хатын-кызның тормышы турында күбрәк мәгълүмат аласым килгән иде һәм инде үземә менә Казанда, мин үзем Пенза өлкәсеннән булганга күрә, менә Казанда да дуслар табасым килгән иде. Именно мөселман кызлар дусларын. Син бу проектка Пензадан хәтле килдеңме әллә? Юк, мин Казанда укыйм. Кайда укыйсың? Казан федераль университетында. Менә Европада иң зур булган авылда торам. Минем авылның исеме Урта Әләзән. Мин шуннан килдем. Анда ничек татарлар үзара яшиләр, динне тотып буламы? Сөйләле миңа, шуның хәле кызык моны ишетү. Безнең авыл дини авыл итеп санала. Безнең авылда дин бик көчле. 10,000 кеше яши һәм менә күбесе динне тоталар. Шихабуддин Марджани, знаете, наверное, такого татарского просветителя, религиозного деятеля, очень знаменитого татарского ученого, которого читают сейчас в арабских странах, так как он писал на арабском языке, и в странах арабских ученые очень гордо говорят о том, что они читают Марджани. И когда Камиль Хазрят наш поехал в какую-то страну, не помню уже, и ему сказали: "О, мы читаем Марджани", он был очень удивлен, потому что мы знаем его как своего человека, татарина, да ведь? И вот он сказал: "Эш эйбер диндә юк, 3 вещей нет в религии, но защищают религию, әмма динне сакой". Что это может быть, сказал? 3 вещи, которых нет в шариате, но которые защищают, сохраняют наш шариат. Что это может быть? А?
Это может быть родной язык, национальный родной язык, милли тель. Еще. Это традиция, не зря я привела сейчас это выражение. И национальная одежда. Именно за сегодняшний день я вспомнила наши традиции, что-то новое, что-то вспомнилось, то, что бабушка, мама, свою колыбельную детскую вспомнила. Вот. Очень теплые воспоминания, очень приятно. И я хоть сама не знаю татарский, но когда увидела колыбельную на татарском языке, вначале подумала, как я буду петь, а потом все пошло и запела на татарском, на родном. Я его изучаю, то есть, альхамдуля, какую-то литературу уже в мадресе тоже на татарском, но сейчас стремление растет больше с каждым днем, альхамдулях. Яшәвемнең асылы син, күңелемнең көзгесе, үстерермен салып сиңа, җанымның бары сафлыгын. Булсаң иде йөз аклыгым, куанычым, шатлыгым. Менә син шуның хәле матур бишек җырын җырладың. Менә минем тыңлаучыларыма, яшь кызларга әйтәләр, бишек җырын балага җырларга кирәкме? Бик тә кирәк. Даже әйтәсем килә, бала туганчылык. Менә бала ананың карнында булганда, менә әни бит инде сөйләшә башлый баласын белән. Шунда ук аңа килергә кирәк. Коръәнне дә шулай бишек җырында һәм туган телендә. Желательно туган телендә. Менә әйттеләр, бишек җырын җырлаганда балага сәламәтлегенә уңай тәэсир итә дип. Әйе, аның йөрәк тибеше, әнисенең йөрәк тибеше белән бер темпта барачак инде. Һәм бишек җыры ничек итеп яңгырый, әкрен итеп кенә, салмак кына җырласаң, инде көйләсәң, аның йөрәк тибеше тынычлана баланың. Үзе дә тыныч булачак. Хәзер кызганыч бит, бишек җырлары онытыла бара. Ничек аларны тормышка яңадан кайтарырга икән? Кызганычка каршы шулай, шундый проблема бар. Мин уйлыйм, төрле яшьләр арасында булган проектлар эчендә ничектер аны кертергә инде. Мәктәпләрдә, югары уку йортларында да факультатив рәвештә керсәң инде әйбәт булыр. Сез үзегез ничек карыйсыз моңа? Әйе, мин уйлыйм, бик әйбәт булыр иде һәм шулай конкурслар төрле балалар арасында үткәрергә, шул бишек җырлары буенча инде кызлар арасында бигрәк тә матур булыр иде. Әүвәле әбиләрбез, бабаларыбыз вот йортларында бишек ясаганнар бит. И гадәт буенча шул бишекне аска искә дип тирбәткәннәр да баланы. И вот вправо-влево, да, уңга-сулга эшләмәгәннәр. Анда инде суевериялар булган инде, да. Ләкин хәзер вот безнең современный врачлар, да, докторлар нәрсә аталар, да. Әни баласын, вот когда носит, да, этот беременная, ул бит без бит җиргәндә вот скес вверх-вниз, да? Вот шулай итеп җирибез бит, селкенеп җирибез, да? Мы же не качаемся. И бала шуңа өйрәнә. Анарга рәхәт шул этот состояниедә. И вот карагыз, бала туа бит. Бала тугач без аны нишлибез? Кроватка яткызабыз. И бала вот просто ятып тора. Анарга авыр, потому что ул әлеге вакытка өйрәнгән селкенеп йокларга. И хәзерге вот врачлар әйтәләр, яхшырак булыр хәзерге вакытта вот колыбель, да, вот бишек кайтарсалар. Даже хәзерге вакытта кроватлар бар и яңа бишекләр вот именно искә аска җитергән, да. Бала шул шакта чыклаганда, да, вот искә әкертен. Ул как будто әнинең Әни белән бер ниде. Да, ул тизрәк тынычлана и тыныч йоклап
югалып китә. Вот шуңа күрә безнең әбиләрнең, бабаларның бишекләре хәзерге вакытта да кайтсалар, иншалла безнең балаларыбыз тынычлап, матур итеп йокласыннар. Мәдинә бишек җырын тыңладың әйме? Һәм менә Әминәне дә тотып торасың. Менә яшь кызда нинди хисләр уяна? Әйе, менә минем племянниклар, племянницалар булганга күрә, менә мин инде ул хисләрне дә үземдә сизгәнем бар. Менә шундый йөрәктә җылылык хисе димме соң, менә шундый күңелгә рәхәт булып китә. Рәхмәт сиңа. Сәлемсез, ассаламу алейкум, минем исем Алсу була. Мин менә яшь килен дигән проектта катнаштым. Кызлар менә сезгә минем Киңәшем. катнашыгыз шундый проектларда, чөнки шундый проектлар үзегезгә менә белемнәр бирә, ничек гаиләләрне матур итеп корып җибәрергә, ничек әби бабаларыбызның гореф-гадәтләрен онытмаска. Мастер-класслар була монда бик кызык, аралашу, кызлар белән аралашу бик хәзерге безнең тормышта бик тә кирәкле аралашулар кирәк. Һәм үзебезнең ислам динен онытмаска кирәк. Дугалар укырга, белемнәр алырга һәм барыгызга да исән-сау яшәргә язсын. Мне было очень полезно. Я скоро Алаберса будущая мама и жду первенца. И как раз сегодня были все темы о новорожденных. Мы выучили колыбельную на родном языке. И вот как раз дома у меня появилось вот новое занятие, что я буду петь, и изучать и татарский язык, и петь, и это на всю жизнь. И это греет душу, вот хоть я и не знаю татарского языка, но когда я слышу мотивы, и когда я слышу и произношу эти слова, я не знаю, внутри меня что-то переворачивается, честно говоря. Это я уже заметила давно. Миңа калса бик тә файдалыдыр. Инде Аллаһ Тәгалә кабул итсен гамәлләребезне. Безнең бар Муслим Мол Instagram аккаунты, безнең бар YouTube каналыбыз Муслим Мол дигән мусульманская молодежь. Менә шулар аша безгә чыгарга мөмкин. Аннан соң безнең социаль бүлек телефонына шалтыратып безгә мөрәҗәгать итәргә мөмкин. Быел инде менә без киләсе атнага бу проектны төгәллибез һәм язга безнең ниятләребез бар 4нче потокны башлап җибәрергә. Инде теләк белдерүче кызларыбыз, вакыт җитүгә безне дә язарсыз дип көтеп торган кызларыбыз да бар. Шуңа күрә әгәр дә менә шушы язманы караучылар арасында аныклары булган апалар, кызлары булган апалар бар икән, яисә үзләренең инде теләкләре булган ханымнар бар икән, алар безнең шушы проектка рәхим итә алалар. Рәхмәт сезгә.